Sport яңалыкларына килеп җиттек. Яңа ел алды көннәрендә дә, каникул чорында да районыбыз халкы актив рәвештә спорт тормышында кайнады. Чаңгы ярышлары сезоны ачылды, хоккей турнирлары уздырылды, мини-футбол уеннары үтте. Тулырак безнең күзәтүләрдә. Декабрь айының соңгы көннәрендә Бойлар Сабасындагы чаңгы трассасында чаңгы ярышларының сезон ачу узышлары булды. Бу төр спортны яратучылар Саба районы ачык беренчелегенә көч сынашты. Бүген без ярыш үткәрәбез. Ночная гонка, бүген безнең открытие зимнего сезона быелгы. Скажем, машинде пока уздырылмады, ту салкын булды, ту погода не позволяла. На бүген прекрасная погода. Безнең бүген дә чикушка якын кеше. Вытайны кигәндә Кукмарадан, Борчадан, Болдаштан, Дәшәдән, шуңа молодцы. Саудан да хайран кеше. Бүген безгә инде кызлар, балалар чаба 3-кә, 2 километрга, 1 километрга, алар чабалар 5 километрга. Шуңа всем самой главной удачи, всех с наступающим Новым годом, самое главное здоровья, счастья и благополучия. Төнге ярышта мәктәп укучыларыннан алып 60 яшьтән югары өлкән чаңгы сөючеләр дә катнашты. Районның төрле авыл җирлекләреннән, авыл хуҗалыгы предприятиеләреннән дә командалар стартка басты. Яшь үзенчәлекләренә карап төрле дистанцияләрдә узыштылар. Бу ярышларыбыз калап көтеп алабыз чаңгы ярышларын. Без инде беренче открытие шәһәрендә ярышып чыкканбыз. Менә хәзер Саба трассын сынарга килдек. Менә җегетләр, бөтенесе игенче командасы. Безнең арамызда бүген җегетләр командасы гына килде. Кызлар бүген ялыйта. Настроение райбат, яңа елча. Рахмат, уздыручыларга, яңа ел алдыннан чаңгы ярышлары. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле чаңгы сөюче дуслар, шулай ук безнең хезмәттәшләребез, бергә эшләүче коллегалар барыгызны да якынлашып килүче 2021 ел Аждаһа елы белән күңелдән котлыйм. Дөньяларыбыз тыныч булып, шундый матур минәфәтләргә очрашырга ятсын. Саулык, сәламәтлек булсын, гаиләдә тынычлык булсын. Киләсе ел бары тик уңышлар гына алып килсен. Siz нинди кайф белән килдегез бүген бу ярышларга? Спорт булгач күтәренке кайфинебезнең. Яратып, чаңгыда яратып шуабыз. Но бу ярышларда әле минем беренче катнашуым гына. Мин булай бәгә любитель гына, әз генә үзем генә йөргән бар, ярышларда да катнашкан юк иде. Менә бүген инде авыз фариш. Әйдә ярыш калып, кил, үзе бер күңелле. Бәгә главный не победа дигәндә, главный участие шулай бит. Бу ярышларда мин уйрыйм. Часто йөрим. Урыннарда алган булды. Икенче колхозында беренчелекне бирмәдем. Монда спортсменнар күбрәк. Үзеңне сынап карарсың бик әйбәт. Менә дигән мөмкинлек шулай бит. Ярый. Хәрәкәттә бәрәкәт шулай бит. Күрше-тирә районнардан да чаңгычылар үзләрен сынады. Безнең кызыбыз Алина йөри 11 елга. Бүген трассайда. Елын йөринде менә хәзер. Выше, по-моему, Итак, Саба трассы бик әйбәт, безгә шуй. Монда гел киерик. Призлы урын алучылар диплом белән һәм акчалата бүләкләнделәр. Шулай ук чаңгы ярышлары бәйрәм ялларында да узды. Ямле Саба яр буенда чаңгычылар төрле яшь категориясында һәм төрле дистанцияләрдә көч сынашты. 30 декабрь көнне Сабаның үзәк шугалагында Саба районы ир-егетләре командалары арасында хоккей ярышлары булып узды. Ул махсус хәрби операциядә һәлак булган якташларыбыз истәлегенә оештырылды һәм сезон ачу ярышлары булып торды. Тантаналы ачылышта яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге начальнигы Ирек Гарипов та катнашты. Бузга барысы 4 команда чыкты. Сабаның Ястребы, Вымпел һәм җирлекләрдән Сабабаш, Мишабаш командалары. Алар үзара бик киеренке ярыштылар. Тамашачылар, җанатарларга да матур уеннар күрсәттеләр. Беренче урынга Сабабаш командасы чыкты, икенчедә Ястребы, 3тә Вымпел командасы урнашты. 4-7 гыйнвар көннәрендә Сабаның Алтын топ спорт комплексында мини-футбол буенча яңа ел турнирлары үтте. Бу көннәрдә 2014 елгылардан алып 2007 елда туган яшүсмерләр матур уеннар күрсәтте. Сейчас идет уже 4-й день соревнований. Мы каждый день играем разными возрастами. У нас участвует 4 района. Некоторые районы даже привозят по 2 команды. Так что у нас где-то от 5 до 10 команд. Соревнования проходят, видите, в какой обстановке. В прекрасном зале, прекрасные люди здесь обслуживают нас. Мы так довольны этим. И медик есть, и девочки, которые там
выдают бахилы и так далее. Очень рады гости наши. Всегда говорят, ну такой турнир, такой этот. Прям с удовольствием приезжают к нам. Все, ну по результатам игр, я что могу сказать? Все районы сильные. У нас и Кухмар в призерах, у нас и Тулячи в призерах, у нас и Пестрецки в призерах. Сабинские команды, вот вчера 2 играли в финале. Тоже так. Ну вот сегодня 5 команд. Все 4 района и Сабы. Значит, 5 районов где-то участвуют в соревнованиях. Так что как сложится, мы посмотрим в конце. Ну, как-то мы так думаем, что я всегда говорю, что побеждает сильнейший, даже если судьи местные, мы судим объективно, никаких подлажек ни шамарданским командам, ни сабинским не даем. Ну, как-то вот так. Уенчылар Күрше, Орша, Теләше, Кукмара, Питрәш районнарынан да килгән иде. Кукмара районынан килдек. Бу турнирда инде без берничә ел рәттән катнашабыз. Элек бу турнир Шәмәрдән бистәсендә уза. Хәзер менә беренче тапкыр инде Сабаның шундый матур спорт комплексына килдек. Бик җылы, бик уңайлы, бик Күңелле шулай бит. күңелле спортзал шулай бит. Гомумән менә бүгенге уеннан әле нинди хис кичерешләр алдыгыз дип әйтик. Ничә уен уйнадыгыз? Әле алда тагын нинди уеннар көтә? Беренче уен уйнадык. И беренче уен ул һәрвакыт авыр килә. Шуңа күрә беренче уенны без җиңелдек. Алга таба калган уеннарда әйбәтрәк уйнарбыз дип өмет итеп калабыз. Без инде үзебезнең Кукмара районында беренчелегендә уйныйбыз һәм республика ярышларында актив катнашабыз. Призлы урыннарыбыз да бар. Biz şunun bilen gururlanabız. Bütün нәрсә ошады. Беренче уен уйнадыгыз, шулаймы? Ничек соң көндәш команда ничегрәк? Әйбәт уйнады. Шулаймы? Үзегез менә үзегезне көчле дип саныйсызмы? Җиңәбез дип уйлыйсызмы? Инде Ярый, менә кайларда җиңеп кайтканыгыз булды да шул турда сөйләп алыгыз әле. Нижногородта командалар барган бар. Казаннарга, Чаллыларга, Кайгана барган. Результатлар нинди соң? Әйбәт. Беренче урын. Республиканский алдык. Бик авыр булды. Аннары шуннан мин футбол школадан җиңеп, Нижний Новгородка киттек. Настрой ничек бүгенге ярышка? Боевой. Очрашу ахырында нәтиҗәле уен күрсәткән командалар дипломнарга ия булды. 5 гыйнвар көнне Байлар сабасында Үзәк Шугалакта Саба муниципаль районы ир-атлар командалары арасында хоккей буенча район ярышлары узды. Ярышларны тантаналы рәвештә Алим спорт мәктәбе һәм спорт комплексы директоры Рифат Хисамов ачты. Бозда уеннарны Раил Сафиуллин һәм Фердинанд Галимҗанов хөкемдарлык итте. Ярышларда 4 команда катнашты. Алар Тимирхан, Мишабаш, Ястребы, Вемпел командалары. Уеннар нәтиҗәләренә килсәк, беренче урында Тимирхан, 2дә Ястребы, 3нчедә Мишабаш командалары. Иң яхшы капкачылар булып, Ястребы командасыннан Рифат Төхбәтуллин, Тимирхан командасыннан Ядегәр Төхбәтуллин, иң яхшы һөҗүмче булып, Вемпел командасыннан Рүзәл Нуриев, иң яхшы уенчы булып, Тимирхан командасыннан Нияз Сафиуллин танылдылар.